Эти встречи все специально проводятся для того, чтобы вы познакомились, общались, у вас появились новые друзья, знакомые, новые проекты, бәлки бизнес һөнәрендә дә. Вот, здесь много людей, которые занимаются sales маркетингом, я знаю, да, кто продает на ВБ, Озоне. Безнең өлкәдә также у нас есть направление, это офицерский клуб, у нас бизнес-клуб есть. Также, вы знаете, без студентлар белән бик күп эшләр алып барабыз инде. Якшәмбе яшьләр кичәсе у нас каждое воскресенье, мы проводим встречи для студентов. Для студентов у нас как раз-таки теге атнада безнең яшьләр форумы Раменскийда уздырдык. Бик күп кешеләр бунда булган, ярдәм иттеләр безгә бу форумны ясарга. Бик зур рәхмәт сезгә. Алина Калимуллина, рәхмәт сиңа әйтәсем килә. Динә, алар кызлар монда, активистлар безгә бу форумны ясатырга ярдәм иттеләр. Сезне сездән дә активлык сорыйм. Хәтта бу без актив булмасак, Мәскәүдә кем ясар моны дип сорасым килә сездән. Һәм сездән дә шулай ук активлык сорасым килә. Мин генә түгел, сез дә актив булыгыз. Менә беләсездер инде, бу интернет чараларда бик күп безнең YouTube роликлар бар. Без хәзер хәтта Инстаграмда онлайн чыгабыз. Менә дусларыгызга сәлам әйтәсез дә була. Вот, шулай итеп, безнең, например, шулай ук бик популяр татар блогеры Ленар Закиров безнең белән. Ленар, әйдә. Хәерле кич. Минем исемем Ленар, Чаллы егете. Менә без тагын бер Чаллы егете белән табыштык. Чаллылар тагын бармы сезнең арада? Чаллы, Нижнекамск. Нижнекамск, менә күршеләр. Мин татарча контент эшлим. Гомумән, Россиядә татар телендә эшләүче, контент эшләүчеләр бик әз. Ләкин беләсезме, бу бик перспективный юнәлеш, чөнки менә минем бер ел булды әлеге каналга, һәм минем күрсәткечләр бик яхшы. Мәсәлән, мин элек зур форматта эшләсәм, мин менә ток-шоулар төшерәм, интервьюлар. Гөлнара да менә кунак булды узган милли ток-шоуда, Мәскәүчә дип атала. Аны, кстати, 24 мең просмотр җыйды. Әйе, кайбер, мәсәлән, минем интервьюлар 130 мең просмотр җыя. Әле менә күптән түгел Reels форматына кереп киттем. Теге Инстаграмны әйттең инде монда, аны әйтергә ярыйдыр, әйеме? Аның исемен. Инстаграмда Бер төшерәбез бит бер онлайн. ай элек, мәсәлән, мин анда бик сирәк эшли идем контент. Анда 300 генә подписчик булса, хәзер менә 1800, ягъни бер айда 1500 подписчик минем өстәлде Инстаграмда, шуңа күрә мин Reels форматында да актив эшлим. Анда да 80 мең просмотр җыялар. Һәм беләсезме, милли контент ул акча китерә, чөнки мин менә шушы бер ел эчендә җиңдем грант, беренче урын алып, милли проектлар арасында, медиа проектлар, милли телләрдә эшләүче, бу Татарстанның цифровизация министрлыгы. Һәм менә күптән түгел әйләнеп кайттым Бөтен Россия татар журналистлары форумыннан, ягъни менә кайда татар журналистлары бар, бик күп, менә Нижгарлар да бик актив иде, Башкортстаннан да журналистлар бик күп иде. Менә шунда мин шулай ук иң яхшы интернет-ресурс номинациясендә беренче урынны алып, Васил Гаязович Шәйхразиев, Милли Шура рәисе, кулны кысып, дипломын тапшырып, акчасы шулай килде. Ягъни, дуслар, милли контентны карыйлар, карамыйлар дип уйламагыз, анда әбиләр генә түгел, яшьләр дә карый. Менә шушы татар штабында танышкан егет-кызлар белән без шулай ук уртак контентлар эшлибез. Алла бирсә, менә Марсель Мустаев дигән егетне беләсездер. Марсель Мустаев белән без аның бер клибында төшкән иде Хәбиб, Ягода малинканы җырлый торган. Һәм мин сорадым, без бит аны яздырдык ахыр чиктә, татарчага Ягода малинканы. Марсель аны башкарды. Миңа бик ошады тексты да, ничек килеп чыкканы да. Алла бирсә, Марсельнең планы Уфага кайтып, студиядә ул җырны яздырып, Ягода малинканы татарчага. Без аннан соң Хәбибка чыгарга исәп бар һәм Хәбиб белән Марсель Мустаевны икесен бергә татарча җырлатырга. Минем бик шундый наполеоновский план, мин бик телим һәм бу әйберне без тормышка ашырырбыз дип уйлыйм. Менә шундыйрак хәлләр Бөтенроссия татар журналистлары форумыннан мин аңладым. Контент эшләүчеләр күп, күбесенчә, әлбәттә инде, олы яшьтәгеләр. Шуңа күрә яшьләр кирәк, эшләргә курыкмагыз. Әгәр дә сез телисез икән, мин сезгә ярдәм итә алам. Аудитория бар, ничек эшләргә кирәклеген беләм, чөнки мин үзем журфак бетергән кеше, мин үзем телевидениедә, ТНВда, хәбәрләрдә эшләгән кеше, менә хәзер социаль челтәрләрдә дә бик актив. Шуңа күрә сораулар булса, языгыз, мөрәҗәгать итегез, мин һәрвакыт коммуникациягә ачык кеше. Рәхмәт. Исәнмесез. Исәнмесез. Арчи, Артур, ну шундый булам. Мәскәүдә 2 ел. Үзем Уфадан. Мин архитектор, веду канал о стиле. о женском, о мужском. Поэтому мне это нравится тема. На Патриках у меня берут интервью. Одно видео залетело на миллионные просмотры. И вот так узнают в метро. Я вам желаю классно провести этот вечер, споем, станцуем. Еще Алиса ул минем buddy. Мы познакомились на тренинге. В Вот, Уфе. в Уфе. Я сама из Уфы родом, родители у меня там проживают. Периодически езжу, очень люблю Уфу, но Москву я люблю больше. И живу здесь уже четвертый год. На данный момент я работаю на себя. У меня свой бизнес по косметологии, эстетическая, аппаратная. Вот. Развиваюсь, в общем, учу английский, путешествую, занимаюсь спортом, делаю прекрасных дам еще лучше через свои услуги. Также я работаю с мужчинами. Хочу помогать людям, делаю это от души, с удовольствием. Ну, то есть вот как-то так. Желаю всем прекрасных знакомств и классного настроения. Меня зовут Илья, родилась я в Москве, сейчас не работаю, я училась в колледже, училась на преподавателя начальных классов с уклоном английского и испанского языка. Вот. Все, рәхмәт. Рәхмәт. Минем исемем Дилара. Мин вообще Уфада тудым, но всю жизнь в Нефтекамске прожила. Хәерле кич бөтенегезгә дә. Минем исемем Альберт. Мәскәүдә мин порядка 10 лет уже живу. Менә с точки зрения деятельности занимаюсь юридически-финансовое сопровождение ивент бизнеса. То есть я работаю в ивент-индустрии. Всем добрый вечер. Меня зовут Рустам. Я сам родом из Сибири, работаю инженером по робоаптекам, роботы обслуживаю. И так очень много развивалось, как технически, так и других Ә нинди разных планах. Роботларны обслуживаешь? А? Нинди роботларны обслуживаешь? В медицинских аптеках, в больницах. Всем привет, меня зовут Юля. Я у вас здесь первый раз. Да, я хоть меня все спрашивают, почему Юля татарка. Да, я татарка, если кто-то сомневается. Юля или Юлия? Ну, когда называли, называли Юлия. Минем потому что сестренка тоже Да, Юлия. да, Юлия, Лилия, вот у меня сестра, нас как бы на такой манер называли, на татарский, но как бы да, я татарка, там немножко башкирской крови у меня есть. В Москве я живу уже восьмой год, я работаю в банке. Вот, и здесь, собственно, сюда пришла, чтобы познакомиться, пообщаться, посмотреть на татар московских. По-татарски понимаю примерно процентов 30, то есть не все, но как бы что-то понимаю. И у меня есть небольшой блог про отношения в Инстаграме, поэтому кому будет интересно, пожалуйста, welcome, подписывайтесь. Буду рада познакомиться с кем-то, какие-то активности. Я очень активный человек, люблю и спорт, и искусство, и там какие-то активности, в общем. Поэтому открыта к общению, со всеми буду рада познакомиться. Всем привет, меня зовут Алия. Я занимаюсь дизайном, родом из Татарстана, город Альметьевск. Вот, работала в компаниях. Это Золо, Глория Джинс, Спортмастер. Не замужем. Меня зовут Гульнара, я просто красивая. Здравствуйте, меня зовут Радик. Я здесь последние 11 лет. Закончил физический факультет МГУ. Сейчас программист в Яндексе. За Яндекс Маркет отвечаю. О, понятно, если что, вопросы сразу, блядь, Я Ирек. Вот, по специальности я айтишник, работаю тоже в Яндексе в доставке. Вот, по образованию я математик. Вот. В свободное время занимаюсь спортом, вольной борьбой. Вот, ну, веду активный образ жизни, как-то так. Меня зовут Азат, мне 32 года, я работаю юристом, здесь первый раз. Из увлечений настольный теннис, плавание. Очень рад всех видеть. Михаил, 28 лет, врач на скорой, через год онколог. В Москве только год, никого не знаю. Откуда приехал? С Йошкар-Олы. Меня зовут Диля, я из Башкирии, из города Сибай и работаю аналитиком данных. Меня зовут Лиля, всех очень рада видеть. Я из Москвы, но корни из Нижегородской области, как и тут, и вот тут. Вот, мы все родственники. Я сейчас учусь в институте на китаистике, у меня профиль политика, экономика Китая. Сейчас практикуюсь в переводах, работаю учителем китайского. репетитором, учителем истории Китая, востоковедения. Всех очень рада видеть, познакомиться. Меня зовут Эльнара, мне 20 лет. Я родилась в Москве, но корни мои идут из Нижегородской области. Учусь я на юриста в сфере международного права. Всех очень приятно было видеть. Всем привет, меня зовут Аделя, я учусь, работаю и всех рада видеть. Меня зовут Дамир, я из Уфы. В Москве я с 21 года, учился в Москве на заочке, переехал в Москву уже, получается, ну, шестой год. Работаю в сфере логистики. Кто, если связан с покупкой товаров в Китае или еще где-либо, помогу с доставкой. А Саудовская Аравия? Помогу. Я сам по себе активный, интересный, мне классно разносторонние люди. Меня зовут Лейла. Мама у меня татарка из татарской деревни в Удмуртской республике. Вот, по-татарски я сколько-то понимаю, сильно меньше говорю. Я студентка МФТИ, второй курс, такие дела. Меня зовут Алина, мне 23 года, сама я из Нижнего, уже как шестой год в Москве. Вот, я занимаюсь Wildberries, селлер на ВБ. В целом все. Всем салам алейкум, меня Ильдар зовут, Мәскәүдә тудым. Веду активный образ жизни, спорт, экстрим люблю, сноуборд, вейксерф, поэтому, если кто хочет, пишите, вместе съездим. Продаю на маркетплейсах. Если нужна какая-то помощь, пишите, помогу тоже. Меня зовут Азалия. Я учусь на четвертом курсе философского факультета МГУ. Я философ по образованию, немножко культуролог, занимаюсь фотографией с научной точки зрения. Вот, параллельно я профессиональный фитнес-тренер, а работаю в СММ и копирайтинге. Меня зовут Ильдар, мне 33 года, я в Москве родился и вырос. Москвич, наверное, в третьем поколении, работаю с военными архивами, также провожу экскурсии, я сам в музее занят, влюблен в свое дело, поэтому все ко мне приходите на работу. Также помогаю проводить разные татарские мероприятия, я на многих бывал, в этом есть опыт. Ну и здесь очень много красивых девушек. И вообще штаб татар – это место, куда хочется приходить снова и снова. Гульнара не даст соврать, это так? Да, так. Конечно. Меня зовут Регина, мне очень приятно всех видеть, со всеми познакомиться. Мне 23 года, я родилась в Москве, живу в Москве, родители у меня тоже из Москвы, но корни у меня из Пензы. Закончила я университет землеустройства, управления земельными участками. Сейчас я поступила на юридический в МГЮАН. Вот. Работаю в Росреестре по Московской области, регистрация земельных участков. Вот. Собственно, тоже очень рада буду со всеми познакомиться. Много вижу своих знакомых, давно не была. Вот, тоже очень люблю сюда приходить благодаря, ну, всем. Благодаря Гульнаре тоже в том числе. Спасибо. Меня зовут Алсу. Я в штабе татар уже знаю год, но наконец-то дошла до сюда. Так хожу на мафию и на ракет-кишлере. Вот. Некоторых уже знаю, кто тут. Вот. Поэтому будет интересно познакомиться с другими ребятами, вот, пообщаться. Всем добрый вечер. Я тут уже второй раз. Меня зовут Эльнара. Родом я с Московской области. Работаю бухгалтером. Хәерле кич, минем исемем Юлия, мин үзем Башкортостаннан. Беренче тапкыр шундый чарада эшлим мин таможняда. Күп сүз, да. Күп сүз китапка яхшы, шуның белән тәмам. Марат меня зовут, работаю в префектуре Ювал, 34 года, город Москва, Нижегородский корни, село Анда. Юго-западный? Юго-восточный. Да. Если что, обращайтесь. Барыгызга да сәлам, исемем Айдар. Сам я из Татарстана, Казань. В Москве уже девятый год. Продолжаю учиться уже в аспирантуре. Я инженер-строитель. Работаю младшим сотрудником, то есть я работаю на стыке науки и строительства. Всем привет, меня зовут Айдар. Я родился в Москве, корни нижегородские, село Анда. Работаю инженером в технадзоре. Исемем Ренат, 33 яшемдә. Үзем туып үстем татар авылыннан, Астрахань областыннан. Шул. Монда эшлим җир астында, метрода. Шул метрополитенда. Барыгыз белән танышырбыз. Ә нишлисез метрополитенда? Главный инженер. Ого. Всем привет, я родом из Нижнекамска, из Татарстана, зовут меня Шамиль, работаю международным юристом, ну и, собственно, все. Ассаляму алейкум, меня зовут Ильнур, работаю руководителем отдела связи в Ростелекоме. Меня зовут Эльмира, я родилась в Москве, и я развиваю свой блог про отношения Элла Харт, там, в общем, найдете, и стараюсь научить людей жить как бы более правильно, более порядочно, более культурно и в ладу друг с другом и со своей душой. Поэтому, кому интересно, пожалуйста, смотрите, читайте, слушайте. Меня Гуля зовут. Я закончила МГУ, экономический факультет, работала в банке. Ну, сейчас больше так занимаюсь хобби, путешествую, изучаю языки. Ну и рада всех вас видеть. Надеюсь, и тоже познакомиться с интересными людьми. Финалистки конкурса «Татар КЗ», девочки, вот тоже. Ты одна. Алина у нас представляла как раз Сочи. Расскажи о себе. Минем исемем Алина, миңа 20 яшь. Татар кызы бәйгесендә мин Сочи шәһәре тәкъдим иттем, ләкин үзем хәзер Мәскәүдә яшим, монда укыйм, РАНХиГСта. Вот, бу елда өченче курска бардым. Башыңда кәләпүш, аягыңда чабата. Башыңда кәләпүш, аягыңда чабата. Чабата кигән егетне әбиләр бик ярата. Чабата кигән егетне әбиләр бик ярата. Биеп чыныккан аяклар армыйлар да талмыйлар. Биеп чыныккан аяклар армыйлар да талмыйлар. Бии белмәгән кызларны кияүгә дә алмыйлар. Бии белмәгән кызларны кияүгә дә алмыйлар. Бас бас берне бас, аннан икенчене бас. Бас бас берне бас, аннан икенчене бас. Дәртлекегә сикереп төшеп биемичә ярамас. Дәртлекегә сикереп төшеп биемичә ярамас. Аягыңда шүәгеңдә, аягыңда шүәгең. Аягыңда шүәгеңдә, аягыңда шүәгең. Шул мәллә сөйгән ярың җан сөйкемле сөягең. Шул мәллә сөйгән ярың җан сөйкемле сөягең. Ох, ох. Дуслар кушылып биесен, дошманнар киенсеннәр. Дуслар кушылып биесен, дошманнар киенсеннәр. Аягыңда итәгең американский икән. Аягыңда итәгең американский икән. Сикереп-сикереп биюләрең саесканский икән. Сикереп-сикереп биюләрең саесканский икән. Итекләрең бер мәле дә алъяпкычың ал икән. Итекләрең бер мәле дә алъяпкычың ал икән. Биюләрең бигрәк матур, сиңа тиңнәр бар микән? Биюләрең бигрәк матур, сиңа тиңнәр бар микән? Ялтыр-ялтыр итеп тора аягыңда башмагың. Ялтыр-ялтыр итеп тора аягыңда башмагың. Бии белми дисең мәллә ник ярыңны ташладың? Бии белми дисең мәллә ник ярыңны ташладың? Туган якка юл тотамыз, туган як, туган як, иң газиз якка. Туган як, туган як, Һич тиңнәр булмас төсле. Туган як туган як, талпына күңел, талпына, ашкына. Ярсуына түз, түз генә. Каенлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп төз генә. Каенлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп төз генә. Каенлыкта сайрый кошлар, сайрый, сайрый кошлар, бер туктамый өздереп, өздереп. Сакламай кайтырмын мин, кайтырмын, кайтырмын. Талпына күңел, талпына ашкына, ярсуына түз, түз генә. Каенлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп төз генә. Каенлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп төз генә. Яз кебек үтә дип, чал чәчең күрсәң дә, уфтанма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Уфтанма, мин сине онытам. Уйна көлеп кенә. Син насыйп булган бәхетле зур шатлык, якты көн әле бик узмаган. Уфтанма, чал чәчең күрсәң дә, уфтанма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Ярларыңа кайтты елга, яшелләрдә киң ярлар. Урсата бәкрүкче томан, Керсә чыгармасынма. Үтә айлар көннәр җәйләр, Көннәренә күз алмый. Һей! Урса тауга карлар ява, Бара инде күз алмый. Үтә айлар көннәр җәйләр, Суларында йөз алмый. Бергәләп! Һей! Урса тауга карлар ява, Бара инде күз алмый. Яшьнәп яшеннәр көйдерсә, Яңгырда калыр җылар. Урса тауда кар яуган, Керсә чыга алмассыңмы? Үтә айлар көннәр җәйләр, Суларында йөз алмый. Бергәләп! Һей! Урса тауга карлар ява, Бара мине күз алмый. Үтә айлар көннәр җәйләр, Суларында йөз алмый. Һей! Урса тауга карлар ява, Бара мине күз алмый. Урса. Хәтта нәрсә? Алтын китә кайгына, Урса тауга сары сарган, Әнә шуңа кайгыра. Үтә айлар, көтә җәйләр, Суларында йөз алмый. Эй, Урса тауга карлар ява, Бара мине күз алмый. Өмерем шулай узармайды. чәйләр эчеп. Кайнар чәй салып куям да, утырам сине көтеп. Чәем суына бит инде, кая югалдың ирек? Гомерем шулай узармы икән, сине генә көтеп? Ялгызым өстәл янында суынган чәйләр эчеп. Гомерем шулай узармы икән, сине генә көтеп? Ялгызым өстәл янында суынган чәйләр эчеп. Ялгызым өстәл янында суынган чәйләр эчеп. Күбәләк гөлләргә кунса, гөлләр тибрәтәм микән? Күбәләк гөлләргә кунса, гөлләр тибрәлә микән? Ул да мине сагынганда, күбәләгем күбәләк, асыл кошым сандугачым, җырлап җибәрә микән? Очып барып кайтыр идем, күбәләгем, күбәләк, асыл кошым сандугачым, җырлап җибәрә микән? Ул да мине сагынганда, күбәләгем, күбәләк, асыл кошым сандугачым, җырлап җибәрә микән? Сез матур кызлар, нишләгәнсез? Йөрәгемне януларын аңламыйсыз. Мин эчендә гел башакта мактыйлар. Кызлар гына, эх, яратмыйлар. Эй, сез матур кызлар, нишләгәнсез? Йөрәгемне януларын аңламыйсыз. Эй, сез матур кызлар, нишләгәнсез? Йөрәгемне януларын аңламыйсыз. Йөрәгемдә утлар яна, һич төшенмисез. Арагызда берегезне сөямен утсыз. Эй, сез матур кызлар, нишләгәнсез? Йөрәгемне януларын аңламыйсыз. Эй, сез матур кызлар, нишләгәнсез? Йөрәгемне януларын аңламыйсыз. Эй, сез матур кызлар.